Яхшы китап иң ышанычлы юлдаш. Татарстан китап нәшрияты Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче халыкларның туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре буенча комиссия ярдәме белән басмалар әзерләде. Татарстан китап нәшрияты балалар бакчасы сабыйларын, мәктәп укучыларын тел күнекмәләренә өйрәтү өчен нинди генә басмалар белән сөендерми. Алар ярдәмендә бала теленә җиңел өйрәнә, фикерләү сәләте дә үсә. Быел алар тагын бер зур юнәлешкә җиң сызганып керешкән. Татарстан районнарында белем бирүнең этномәдәни компонентлы Чуаш, Удмурт, Марый, Мордва телләрендә укыту методик әдәбият һәм балалар китаплары әзерләгән. Татарстанда яшәүче башка милләтләр телендә яклап, менә шушындый проектларны тормышка ашырабыз. Моның өчен инде безнең рәисебезгә Рөстәм Нургали улына бик зур рәхмәтле һәм инде комиссияны булдырган өчен рәисебез каршында шу комиссия эшләп килгән өчен бик зур рәхмәтләр ишетергә туры килә. Инде менә бүгеннән соң хәтта күрше республикалардан да рәхмәт хатлары да килде. Бу бер генә проект түгел, безнең нәшриятыбыз тарафыннан менә әле быел да ел дәвамында бер 4 проект шушындый 4 проект булачак. Әлеге проект Татарстанда белем бирүче оешмаларда этномәдәни компонентлы китапларга ихтыяҗны өйрәнү нигезендә тормышка ашырыла. Татарстанда Мари, Удмурт, Чуваш телләрендә укыткан мәктәпләр менә 4 телдә шушы безнең күрше республикаларыбызда яшәгән милләттәшләребез телләрендә укыткан һәм алар балалар бакчалары да бар, тәрбия алган балалар. Әмма ләкин алар менә мөрәҗәгать итеп киләсе 2 атнада инде алар мәктәпләргә һәм балалар бакчаларына барып җитәр. Якын арада 2000 дәнәдән артык тиражлы 200 исемдәге китаплар республиканың мәктәп һәм мәктәпкәчә муниципаль китапханәләр фондына тапшырыла. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.